Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. То есть я со своей стороны сделал много движений, но без результата, к сожалению. Хакимият белән әңгәмә. Урсалыда яшәүчеләр проблемаларын җиткерделәр. Удмуртча җырлаган бар, мордва, татарча, русча, кряшин. Милләтара чара. Студентларны мәдәни төрлелек белән берләштергән фестиваль. Наполняемость соревнований, инфраструктура, материально-техническая база. Спорт вакыйгасы. Баскетбол лигасының 14-нче сезоны старт алды. 2026 елда Әлмәт районы ишегалларын тизекләндерүгә 486 миллион сумнан артык акча юнәлдереләчәк. Безнең ишегалды республика программасы кысаларында 24 ишегалды территориясын комплекслы тизекләндерү булачак. Программа кысаларында асфальт салу, яктырту, балалар һәм спорт мәйданчыклары урнаштыру, контейнерлар урнаштыру һәм кече архитектура формаларын монтажлау сыман эшләр башкарылачак. Моңарчы программа нигезендә Әлмәт районында 351 ишегалды территория үзгәртеп корылган иде. Моннан тыш районның 2 ишегалдында текбол уйнау өчен өстәлләр урнаштыру планлаштырылган. Футбол һәм өстәл теннис элементларын берләштергән бу заманча спорт төре яшьләр һәм актив яшәү рәвеше тарафдарлары арасында бик тиз популярлаша бара. Шәһәрдә һәм районда яшәүчеләр өчен халык җыеннар дәвам итә. Әлеге чарада җирле актив катнаша. Алар анда үз проблемаларын хакимият вәкилләренә турыдан-туры хәбәр итәләр. Мондый чираттагы очрашу Урсала микрорайонында узды. Анда яшәүчеләрне борчыган сораулар турында хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Сегодня у нас отчетное собрание за 25 год. Урсалларның шишелмәгән сораулары шактый. Халыкны борчыган төп мәсьәлә мәктәпкә алып барыш юлда тротуарлар булмау. Шуның аркасында балалар юлдан йөрергә мәҗбүр. Бу куркынычсыз түгел, дип зарлана халык. Моннан тыш яктырту юк. Балалар кичке түгәрәкләрдән соң өйләренә караңгыда кайтырга мәҗбүр. Там реально в глаз ничего не видно. Сейчас... Бер нәрсә күренми бит анда кичен. Бик күп бала чагылар, олы яшьтәгеләр йөри. Әйтегезче, кая мөрәҗәгать итик? Мин күп йөрдем инде бу сорау белән, ләкин нәтиҗәсез. Скажите хотя бы, куда дальше обратиться. То есть я со своей стороны сделал много движений, но без результата, к сожалению. Балалар яшүсмерләр өчен ял урыны, спорт белән шөгыльләнү мәйданчыклары булмау. Бу җирле халыкның тагын бер авырткан урыны. Әлеге сорауны һәр очрашуда бирәбез, ишетүче генә юк диyorlar. Кыш җитү белән бу проблемаларга коммуналь авырлыклар да өстәлә. Урсалы халкы фикеренчә, аларның микрорайоны шәһәргә карагач, коммуналь хезмәтләрдә тиешле дәрәҗәдә үтәлергә тиеш. Кешеләр үз проблемаларына, аеруча балаларның куркынычсызлыгы мәсьәләләренә игътибар итүне таләп итә. Нужно притаскивать сюда эту... Бала чаганың тыкрыкларда йөрүе начар инде, аларга шөгыль кирәк бит. Менә Бахорин урамында көне-төне балалар, яшүсмерләр юл янында йөри. Девочки сидят вот так вот на уголке. Җирле халык Урсалда җимерелгән чишмәләр хакында борчылуында җиткерде. Кешеләр чишмәләрне торгызу, санитар тәртип урнаштыру һәм мәгълүмат такталарын урнаштыруны сорый. Алар сүзләренчә чыганаклар мәдәни истәлек кенә түгел, ә җирле экосистема элементы һәм ял итү урыны да. Еще в конце Урсалы есть один родник. Урсала читендә бер шишмә бар безнең. Чишмәләрне торгызу буенча шундый программа да бар бит. Чишмә ул бик кыйммәтле әйбер. Ә Урсаланың 2 чишмәсе дә ташандык хәлдә бүген. Состояние. 2 родника. Гражданнар җыелышында яңгыраган сораулардан тыш халык телефон һәм адреслар күрсәтелгән сораулар исемлегендә язма рәвештә әзерләгәннәр. Барлык проблемалар да беркетмәгә кертелде. Хакимият вәкилләре чаралар күрергә вәгъдә бирде. Халык аларның тавышы ишетелер һәм якын арада хәл яхшы якка үзгәрер дип үмитләнә. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы клиентлар хезмәте узган 2025 ел нәтиҗәләре буенча хисап тотты. Чара Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы социаль фонд бүлеге җитәкчесе урынбасары Наил Сафиуллин катнашында узды. Утырыш социаль фондның Азнакай бүлеге клиентлар хезмәте җитәкчесе Миләүшә Шәйдуллина чыгышы белән башланды. Хисап докладыннан күренгәнчә, социаль фонд хезмәте һәркемне тумыштан алып гомер ахырына кадәр озата бара. Социаль фондның Азнакай бүлеге клиентлар хезмәтендә бүген 19 меңнән артык пенсия яшендәге кешегә дәүләт хезмәте күрсәтелә. Азнакай шәһәренең социаль фонд бүлегендә бүген 40-ка якын хезмәткәр эшли. Узган ел агымында алар 39 мең кешегә дәүләт хезмәте күрсәткәннәр. Шул ук вакытта дәүләт хезмәтләре порталы аша 25 мең кеше үз сорауларына җавап алган.
Моннан тыш, коллектив ел дәвамында төрле бәйгеләрдә, спорт чараларында да актив катнашкан, халык җыеннарында, кабул итүләрдә булып, мәгълүмати аңлату чаралары уздырган. Утырышта катнашучы җитәкчеләр хезмәт коллективының эшчәнлеген уңай бәяләде. Бик зур эш алып баралар. Үзе безнең өлкәннәр белән эшлиләр. Шулай инде инвалидларыбыз белән эшлиләр. Күп балалы гаиләләр белән эшлиләр. Беренче туган балаларга сертификат тапшыралар, субсидиялар, нинди ярдәм чаралары бар. Алар барысы да шул үзебезнең социаль фонд аша үтә. Алар Азнакай районына түгел, бәлки республикага җавап бирәләр. Һәм инде республикана түгел, моны әйтеп кителде Казакстан Байконур дип. Ул да инде теләсә кемгә бирелә торган шушындый эш түгелдер. Оешкан булган кешегә генә бирәләр. Гомумән алганда 2025 елда эшчәнлекләре бик әйбәт, матур итеп отчет куйдылар. Һәм инде 2026 елда лагын шушындый зур югарылыкта алып барылар дигән шундый фикердә торам. Мин аларга уңышлар теләп калам. Татарстан Республикасы социаль фонд бүлегенең җитәкче урынбасары Наил Сафиуллин үз чыгышында республикада беренчеләрдән ачылып уңышлы эшләп килүче өлкән буын аралашу үзәге үрнәгендә хәзер җөмһүриятебездә шундый 19 үзәк ачылуын әйтеп, алда торган бурычларга тукталды. Бурычлар койды, иң асаны это своевременно индексировать бөтен безнең пенсияларны, своевременно халыкка өләшергә. Менә шундый безгә үзебезгә бурычлар куябыз без. 40 эш услуг безнең электрон формат аркылы без тырышабыз инде халык социаль фондка килмичә госуслуга аркылы үзенең чыккан сорауларын шуның аркылы госуслуга аркылы гариза язып оформлять итә ала инде. Очрашу бүләкләү мизгелләре белән тәмамланды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның мәдәният һәм ял паркында ожаган уйыны узды. Аны Казан инновация университеты клиенты Әлмәт филиалы Патриот һәм Авангард яшүсмерләр клубы сугышчан туганлык оешмасы белән берлектә башкарды. Чараны Совет гаскәрләренең Әфганстаннан чыгарган көненә багышладылар. Чарада катнашкан студентлар автомат сүтеп җыюда, пневматик винтовкадан атуда, ераклыкка гранат ыргытуда көч сынашты. Программада шулай ук 1 километр йөгерү һәм беренче медицина ярдәме күрсәтү кебек сынаулар бар иде. Спартак яшүсмерләре яшьләр клубында сугыш хәрәкәтләре ветераны өлкән прапорщик Виктор Шатрилов белән очрашу узды. Әңгәмә барышында ул үзенең юлы, хәзерге солдатларның батырлык үрнәкләре турында сөйләде. Балалар аның үрнәгендә ватанны саклауның ни икәнен белә алды. Теманың дәвамы Алсу Нуриева материалында. Сегодня у нас пройдет встреча в форме уроков мужества, направленных на воспитание патриотизма среди молодого поколения. Килгән студентлар, волонтерлар һәм яшүсмерләр клубы активистларына Виктор Шатрилов үзенең хезмәте, офицерлар һәм солдатларның батырлыгы, сугышчан хәрәкәтләр вакытында барлыкка килгән дуслыкның кадере турында сөйләде. Үзе ул тумышы белән Әлмәттән, балачагын ноябрьдә уздырган. Мәктәптән соң армиягә китә. Шул вакыттан аның гаилә традицияләренә нигезләнгән хәрби биографиясе башлана. Служба в армии предопределила мою дальнейшую судьбу. Армияда хезмәт итү минем киләчәк язмышымны билгеләде. Ә булай минем беренче белгечлегем пешекче кондитер. Аннары хезмәтне үткәндә тагын белем алдым. Техник-технолог, җәмәгать туклануы бухгалтера, техникумны читтән торып тәмамладым. Аннары югары белем алдым. Техникум я закончил заочно, потом высшее образование получил. Алдагы юлы аны Кавказга алып килә. Анда ул махсус Чикбуй округында хезмәт итә. 1995 елда Аргун торлавыгында хәрби операциядә катнаша. Бәрелешләрнең берсендә яралана һәм туган ягына кайтырга мәҗбүр була. Тыныч тормышта куркынычсызлык хезмәте хезмәткәре, кадет мәктәбендә тормыш эшчәнлеге куркынычсызлыгы нигезләре укытучысы булып эшли. Махсус хәрби операция башлангач, Виктор Шатрилов читтә кала алмый. 1 елдан артык хезмәт итә һәм контракт тәмамлангач кире өенә кайта. Бүген Ират ватанны саклаучылар фондының сугышчыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтүче социаль кураторы. Патриотик тәрбия белән актив шөгыльләнә. Студентлар сугышчан хәрәкәтләр ветеранына сораулар бирде һәм хезмәтенең нишкәлекләре белән кызыксынды. Спартак яшүсмерләр клубында батырлык дәресләре ай сайын уза. Әлегесе ватанны саклаучылар көненә багышланган иде. Без мондый очрашуларны бик еш үткәрергә тырышабыз. Балалар өчен мондый катнашу бик мөһим, чөнки алар яңа патриотик мәгълүматлар беләләр һәм дә инде яратып катнашалар.
Кунак белән танышканнан соң студентлар ватанны саклаучылар көненә котлау хатлары язды. Алар арасында Ярослав Устинов та бар. Егет мондый очрашулар рух ныклыгы өчен мөһим дип саный. Мне это мероприятие очень понравилось. Особенно меня затронула тема, как... Миңа бу чара бик ошады. Бигрәк тә аның дуслары белән бергә окопларда тылдан килгән хатлар укуы турында сөйләүләре ошады. Без моның белән илһамландык һәм аларга үзебез дә хат язарга Мы этим булдык. вдохновились и решили сами написать им письма. Асуна Риева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кичә креатив процесслар фабрикасы яшьләр үзәгендә бердәмлек атмосферасы хөкем сөрде. Биредә яшьләр эшләре идарәсе студентлар өчен халыклар дуслыгы бәйрәме оештырды. Мәдәниятләр арасында үзара аңлашуны һәм ихтирамны ныгыту максатыннан оештырылган вакыйга, традицияләр һәм төрле аралашуның чын фестиваленә әверелде. Интерактив остаханәләр аеруча кызыксыну уятты. Студентлар яңа мәгълүмат тыңлап кына калмады, ә үз куллары белән гореф-гадәтләргә бәйле предметлар ясауда да катнаштылар. Мисал өчен, рус өстәле артында педагоглар кунакларга рус халык сәнгатенең символына әверелгән зәңгәрле аклы фарфор тарихы турында сөйләде. Остазлар җитәкчелегендә студентлар агач уенчыкларны бизәп, традицион бизәкләрнең әһәмиятен белде. Находился он недалеко от Москвы, примерно 60 километров, и располагался по линии Москва, Мурманск, Казань. Вот. Гжель обычно расписывали керамику на белом фоне с синими голубыми красками, но мы решили задействовать сегодня на деревянных изделиях. Чуашлар тарихын өйрәтүче остаханәдә катнашучылар йортны һәм гаиләне саклаган традицион курчакларның әһәмиятен белде. Һәркем үзенең кечкенә талисманын булдыра алды. да нам, ребята, на Кавказ. Музыка клиенты студенты Асыл Исхаков казаклар җыры башкара. Ул башка халыкларның музыкасын башкару мәдәни элемтәләрне ныгыта дип ышана. Калган халыкларның җырын җырлау минем үземә дә ошый. Һәм халык белән халык дус булса, үзе бер ни бит инде. Балалайкада уйныйм, дафта уйныйм, барабанда уйныйм, гитарада әзрәк. Җырлар буенча удмуртча җырлаган бар, мордва, татарча, русча, кряшен. Шулай ук студентлар өчен милли сый-нигъмәтләр белән чәй эчү дә оештырылды. Студентлар өчен бик кирәк. Шундый бәйрәмнәр төрле националистларны каршы алырга, хөрмәт итәргә өйрәтәләр. Шундый мероприятиялар алар бик кирәк безнең халыкларга. Алар бүген мөһим белемнәр алалар. Халык уеннары әлеге чараның иң кызыклы өлешенә әверелде. Әлеге минутларда минем артымда катнашучылар рус халык уенын ремешокны уйныйлар. Аның кагыйдәләре буенча алып баручы сайлана һәм ул үзенә ошаган кешене куа башлый һәм бу барып чыкса, аның урынына кире кругка баса ала. Гасырлар буена буыннарны берләштергән күңелле уеннар шикләрне бетерү һәм ят кешеләр арасында тиз арада дусларча бәйләнеш булдыру сәләтен тагын бер кат исбат итте. Асуна Риева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда Әлмәт баскетбол лигасының 14-нче сезоны старт алды. Ярышларны Татнефть компаниясе оештыра. 5 ай дәвамында 300-дән артык матч узачак. Бу сезонда җанатарларны нинди яңалыклар көтә? Бу хакта Югары нефть мәктәбендә узган матбугат конференциясендә билгеле булды. Мы все здесь собрались, все наши гости смогли доехать, за что вам искренняя благодарность. Матбугат конференциясының төп темалары төбәктә һәвәскәрләр һәм балалар баскетболын үстерү, шулай ук коллективларны туплау өчен корпоратив спортның әһәмияте. Чарада спикерлар журналистларның сорауларына җавап бирделәр һәм нефтьчеләр төбәгендә бу спорт төрен популярлаштыру буенча төп планнар турында сөйләделәр. С каждым годом увеличивается количество команд, количество игроков. Елдан-ел командалар саны, уенчылар, катнашучылар саны артуын күзәтү күңелле. Без сезнең бу спорт төрен сайлавыгызны югары бәялибез. Бу вакыт эчендә ярышларның структурасы да, тулылыгы да, инфраструктурасы да, матди техник базасы да үзгәрде. Самих соревнований и наполняемость соревнований,
инфраструктура, материально-техническая база. Әлмән баскетбол лигасының яңа сезоны яңалыклардан башлана. Барлык матчларда бердәм локациядә. Нефть югары мәктәбенең спорт залында узачак. Оештыручылар уеннарның яңартылган регламентын һәм бердәм календарен тәкъдим итте. Беренче тапкыр уенчылар рейтингын исәпкә алу системасы сыналачак. Катнашучылар саны арты сәбәпле бу сезонда лига хаклы рәвештә Татарстанда иң масса күләм һәвәскәр баскетбол лигаларының берсе дип аталырга мөмкин. Мы всячески готовы развивать не только это направление. Я хочу сказать, что Без бу юнәлешне үстерергә әзер, яшьләр, урта һәм өлкән буын өчен актуаль булган теләсә нинди юнәлешкә теләктәшлек бирергә әзербез. Для молодежи, для среднего поколения, для старшего поколения. Поэтому мы всегда слышим и делаем. Өлкәннәр өчен 4 дивизион, балалар өчен беренчеләрнең 3 яшь төркеме. Әлмәт баскетбол лигасында катнашучы иң яшь баскетболчыларга 9 яшь. Алар өчен бу үзеңне күрсәтү һәм тәҗрибә туплау мөмкинлеге ди оештыручылар. Я знаю, у вас очень много социальных. Мин сездә бик күп социаль проектлар барлыгын беләм, ләкин Татнефть сыман балалар проектларын үстерүче беркем дә юк. Миңа калса, Россиядә бер генә компаниядә балалар спортына Татнефть кебек һәвәскәр спортка шул кадәр акчалата ярдәм Россия күрсәтми. не вкладывает в детский спорт, в любительский спорт, как Татнефть. Наша лига, она уникальна в том, что... Безнең лиганың уникальлыгы шунда ки, бездә балалар командалары күп. Шулай хатын-кызлар лигасы да бар. Аларда катнашу, көндәшлек рухын тою мөмкинлеге бар. Дух соперничества, чтобы развиваться дальше. Ярышларда Татарстанның 11 шәһәре һәм Удмуртия Республикасыннан бер команда катнашачак. Яңа 14нче сезон 69 команданы һәм 1000гә якын кешене берләштерәчәк. Рәдифә Нугманова, Эльвира Стародубцева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.